Xeyirli kеш, hürmetli televizor qarovchilar. Efirda Otna informatsion programmasining bugun yozg'i 6 mart Jum'a kun chiqarilishini qarorga chaqiramiz. Bugungi chiqarilishda Izgi Ramazon oyida iftor oshlari o'tkaziladi. Sabah ham Tlashi rayonlarida 100 ham 101 yoshlik tug'an kunlarini qarshilovchilarni tabrikladilar. Madaniy meros rayon baygisining finali bo'lib o'tdi. Sabah munisipal rayoni hokimiyatining zo'r zalında şuşu günlerde terrorchilikqa qarshi kurash komissiyasi o'tirishi bo'lib o'zdi. Әлеге jiyilishqa komissiya a'zolari, uyushma, учреждение, предприятие yetakchilari, avul yerligi boshliqlari chaqirilgan edi. 2026 yılның 5 fevralindagi terrorchilikqa qarshi Milliy komissiyat raisining мәгариф объектларына hujumlar yo'navlarini profilaktikalау bo'yicha kechiktirgisiz choralar turida ko'rsatmalarini o'tawni uyushtiruv haqida rayon мәгариф bo'ligi yetakchisi Ilfat Shakirov doklad bilan chiqdi. Shulay o'tirishda Sabah rayoni prokurori o'rinbosari Kamil Hafizovning terrorchilikqa qarshi kurashni tog'inda kengaytirish haqida chiqishi yangradi. Zalda o'tirishlar rayonning terrorchilikqa qarshi kurash komissiyasi raisi o'rinbosari Ozod Xalilov chiqishini ig'tibor bilan tingladilar. Komissiya raisi Sabah munisipal rayoni boshlig'i Rais Mingnaxanov olib bordi. Og'imdagi yilning g'invar oyidan Tatariston Rossiya Federatsiyasi Sog'liqni ministrligi bilan kontrakt tuzurga tilagan grajdanlarga eng yuqori bir topqir berila turgan to'lovni belgiladi. Bu Idil bo'yi federal okrugida eng zo'r to'lov. Оның ko'lami hozir 2 million 900 ming so'm tashkil etadi. Россия Соклану министрлыгы белән контракт төзергә теләүче гражданнарга Татарстан бюджетыннан 2 миллион ярым сумма бүленә. Калган 400 меңен Россия Соклану министрлыгы түләй. Шулай ук Татарстанда махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән 3 меңнән артык муниципаль акт кабул ителгән. Башка регионнардан килеп контракт килешүе төзергә теләүчеләр өчен Татарстанда уңай логистика булдырылган. Моннан тыш биредә үзең теләгән гаскәр түрен һәм хәрби белгечлекне сайлау мөмкинлеге бар. Бу пилотсыз системалар гаскәрләре яки Африка корпусы, аларда пилотсыз системалар операторы, медицина, машина йөртүче, пешекче белгечлекләре бар. Теләге булган хатын-кызларда контракт имзалый ала. Пилотсыз системалар гаскәрләренә контрактның хәрби хәрәкәтләр зонасына катнашы юк. Контракт вакыты тәмамланганнан соң хәрбинең аннан китү мөмкинлеге гарантияләнә. Шулай ук башка гаскәрләргә дә күчермәячәкләр. Контракт төзү 1 елга каралган. Уку-өйрәтү 2-3 ай дәвам итәчәк. Россия Федерациясе кораллы көчләрендә контракт буенча хезмәт итү һәм ярдәм чаралары турында Герой сызык Татарстан.ру сайтында тулырак белергә мөмкин. Шулай ук контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пунктына мөрәҗәгать итеп була. Ул Казан шәһәре аэропорт урамы 1 йорт адресы буенча урнашкан. Мәгълүматны 8800 222 5900 телефонына шалтыратып та белергә була. Африка корпусы буенча кайнар элемтә телефоннары аша белешергә мөмкин. Адресы Казан, Сибир тракты 20. Изге Рамазан ayında һәр кайда ифтар ашлары уза. Җәмәгать белән авыз ачу, таравих намазлары уку, дингә килү бик матур күренеш. Районыбызның гыйбадәтханәләрендә дә дин тотучылар бу изге гамәлләрне бик теләп башкаралар. Шушы көннәрдә Теләче районының Туган авылым ресторанында да ифтар булып узды. Кешеләргә бәхетле мизгелләр, шатлыклы сәгатьләр өләшеп яшәүчеләр булганда яшәүе бик тә рәхәт бит ул. Изге Рамазан аенда ифтар мәҗлесләре үткәреп, кардәшләребезне сөендереп яшәүче Рифкат абый Шафиков быел да зурлап Туган авылым ресторанында мәҗлес үткәрде. Казаннан һәм тирә күрше районнардан имамнар, дин әһелләре, җитәкчеләр, хезмәттәшләр, райондашлар һәм туган тумачалар җыелган иде. Күркәм ифтар мәҗлесен Теләче районы мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиев алып барды. Сүз республиканың баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевка бирелде. Җәлил хәзрәтнең бик тә үтемле һәм йөрәккә ятышлы вәгазен һәркем йотлыгып тыңлады. Җәмәгать белән бергәләшеп авыз ачканнан соң ахшам намазы укылды. Соңыннан һәркем зур, иркен, якты, матур залда сый-нигъмәтләр тулып торган өстәлләр янына утырды. Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин сүз алып, безнең районыбызның иң мөхтәрәм кешеләренең берсе Рифкат абый Шафиков. Безнең районыбызга кайдан гына кем генә килсмәсен, без иң элек Рифкат абыйның ачык һавадагы музеена алып киләбез. Андагы матурлыкны күрсәтәбез, дип сүзен башлады. Һәм Рифкат абыйга зур рәхмәтләр әйтеп, район алдындагы казанышлары өчен районның фидакар хезмәт өчен медален тапшырды. Мәҗлес барышында сүз алып сөйләүче имамнар, хәзрәтләр һәм район мөхтәсибләре ураза вакытында шушылай ифтар мәҗлесләре үткәреп, дин тотучыларга илтифатлык күрсәткәне өчен Шафиковлар гаиләсенә зур сәламәтлек, алда да эшләрендә зур уңышлар теләп калдылар.
Хадисләрдән билгеле булганча, ифтар мәле олы фазиләтләргә ия. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бер аятында ураза тотучыны ифтар кылдырып ашаткан кешегә шул ураза тотучы алган кадәр савап язылыр диелә. Мамалай авылы мәчетендә дә ураза тотучыларны авыз ачтырып шатландырганнар. Әлеге кадрларны безгә Мамалай авылыннан Руфинә исемле телевизор караучыбыз җибәрде. Шушы көннәрдә авыл мәчетендә 50 кешелек ифтар мәҗлесе оештырылган. Аны үткәрүгә бердәм булып авыл яшьләре алынган. Мишеровлар, Мараковлар, Габдрахмановлар, Гариповлар, Хадиуллиннар, Хуҗиннар, Хайруллиннар, Әхтәмовлар гаиләләре берләшеп Рамазан аенда бу изге эшне башкарган. Килгән кунакларны Мамалай мәчете Рафик хәзрәт Юсупов үзе каршы алды. Азанны хәзрәтнең улы Ирек яңгыратты. Аннары җыелып ахшам тәравих намазларын уку башкарылды. Рафик хәзрәт үтемле вәгазьләрен дә сөйләде. Мәчетебез намаз укучылар белән гел шулай тулып торсын иде дип уртаклаша әлеге саваплы гамәл турында телевизор караучыбыз. Ифтар табынын әзерләүче ничә кешене чакырса, шул кадәр кешенең ураза тоткан саваплары шул гаилә әһелләренә язылачак һәм шул мәҗлестә катнашкан ураза тотучыларның да саваплары кимемәс дигән мәгълүмат бар. Аллаһы Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабул итсен, ифтар табыны әзерләп, ураза тотучыларны ризыкландырып сөендерүчеләргә әҗер савапларын бирсен. Изге гамәл турындагы материалы белән уртаклашкан Руфинәгә рәхмәтебезне белдерәбез. Кичә Мингар Экспода үткән ифтарга Казан шәһәреннән һәм тирә-күрше районнардан, шул исәптән Саба районының һәрбер авылыннан ураза тотучы 1000-нән артык кеше җыелган иде. Бергәләшеп намаз уку, авыз ачу һәркемнең күңеленә хуш килде. Дөньялыкта Аллаһ Тәгалә һәр кемгә үз гомерен биргән, ә менә 100 яшын тутыручылар һәм аннан да күбрәк яшәүчеләр бармак белән генә санарлык. Язмабыз герое Мәнзүмә Пахучина 101 яшын тутырды. Туган көнендә без аларда булып кайттык. Байлар сабасында яшәүче Хуҗина Мәнзүмә Әл-Мөхәммәд кызына 101 яшь тулды. Ул бүген районыбызда иң өлкән кеше. Мәнзүмә Әл-Мөхәммәд кызы 1925 елның 28 февралендә байлар сабасында дөньяга килә. Саба мәктәбендә 10 класс белем алгач, 1942 елда халык судында сәркәтип булып эшли башлый. Аннары ул ВЛКСМ район комитетында, ә соңра район мәгариф бүлегендә экономист булып хезмәт итә. Шуннан лаеклы ялга чыга. Тормыш иптәше Әбүбәкер белән 30 ел бергә матур гомер кичерәләр. Бик күпләргә үрнәк булып яшыялар. Мәнзүмә апаны 101 яшьлеге белән тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, район мәгариф бүлегенең профсоюз комитеты рәисе Айгөл Шәмсевәлиева, Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов һәм журналистлар килде. Җылы, матур, күркәм йөртә Мәнзүмә апаны сеңлесе Зарима тәрбияли. Бүгенге көндә Мәнзүмә апа үз акылы элеккегеләрнең барысында хәтерләп, искә алып, сораштырып утыра. Аның хәлен белергә һәм тәбрикләргә килгән һәрбер кешене дә танып, белеп, әңгәмә кырды. Ил көн яңалыкларыннан да хәбәрдар ул. Радио тыңлый. Әгәр дә янына килеп газета укыйлар икән, бик рәхәтләнеп тыңлап утыра. Район башлыгы Рәис Миннеханов җибәргән күчтәнәч бүләкләрен дә сөенеп кабул итте һәм сәламәтлек белән яшәүләрен теләп, сәламнар әйтеп җибәрде. 100 яшәр Мәнзүмә апага сәламәтлек, бәхетле картлык теләп калабыз. Теләче районы Олы Кибәхуҗа авылында яшәүче Рәйсә апа Исмәгыйлова да үзенең 100 яшьлек юбилеен билгеләп узды. 5 бала үстергән Рәйсә апаны якыннары гына түгел, район башлыгы Айрат Фатхуллин шәхсән үзе тәбрикләде. Юбилярга Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның тәбрикләү хатын, Татарстан Автономиялы Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел, Теләче муниципаль районы каршындагы казанышлары өчен медальләрен тапшырды. Рәйсә апа килгән кунакларны ачык йөз, яхшы кәеф белән каршы алды. Ул замана белән бергә дә атлый. Гәҗит укый, зәңгәр экраннар аша тапшыруларны карый, колагын ачарак ишеткәч, экраннарда чыккан язуларга аеруча игътибарын юнәлтә. Рәйсә апа авылда балаларны, әбиләрне барсында кием салымлы итә. Тегүче булгангамы үзе дә бик пөхтә матур киенә. Аның бу матур гадәте яше олыгайгач та югалмый. Алар гаиләдә 3 бала үскәннәр, бер туганы 86 яшь икән. Әтиәрмея кеткәшеннән нары мені физуға апеттілер. Физуғдан соң мен Купина деген шәһәргә бардым. Военно-воздушный флот пилотов деген жерде эшләдем. Военный документ шулар. Андар инде соғыш беткәшеннән ул мәктәп Мәскәүдән килгән иде. Мен шуны озатырга Мәскәүгә бардым. Аннары мине 46 елны өйгә кайтарып куйдылар Татарский шәһәренә, тора торган җирләрем. Аннан соң мен әти
Kazan yanında bu Rana Stalin yarattı hizmet etedir. Biz şundan Kazan'a koştuk. Etebiler bilen. Bana şunda men jüri торга şunda avulga kayttım. Men bu şoша avulda doğum bala men. Тырыш кыз үзенең бәхетен авылда таба. Тормыш юлдашы Гали абый белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр алар. Рәйсә апа авылдагы Волга тегү артелендә эшли. Ул ябылгач кибеткә сатучы булып керә. Лаеклы ялга чыккач та эшен ташламый. Ачык йөзле кешеләр белән аралашырга яраткан ханым 68 яшькә кадәр хөкүмәт эшендә була. Озак гомер итүнең серен кешенең сиңа чын күңелдән җиткергән рәхмәтендә һәм Аллаһның бүләге дип саный. Бүгенге көндә аның 7 оныгы, 15 оныкчыгы бар. Бер оныкчыгының да бер баласы туган. Менә шундый бай ул 100 яшьлек әби. Хәзерге көндә ул күршедә генә яшәүче кызы Рәмзия тәрбиясендә гомер кичерә. Җәй айларында аның йорты гөрләп тора. Кичкенә генә йорт ачык күңелле әбиләре әни барсын да сыйдыра. Бүген ул тыныч, матур картлык кичерә. Күптән үзләре әни, әби булган балалары, оныклары кадерли, зурлый аны. 25-27 февраль көннәрендә Саба урта мәктәбендә Сәйяр театр фестивале үткәрелде. Бәйгедә район балалар бакчаларыннан 19, мәктәпләрдән 21 коллектив катнашты. Ел сайын үткәрелә торган әлеге бәйге районыбыздагы яңа яшь талантларны ача. Балалар күңелендә театр сәнгатенә карата мәхәббәт тәрбияли. Театр фестиваленә күзәтү тәкъдим итәбез. Балалар һәм яшүсмерләрнең Сәйяр театр фестивале Татарстан Республикасында дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау, өйрәнү, үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Фестивальнең төп максаты балаларга рухи мәдәният һәм татар халкының милли мирасына сакчыл мөнәсәбәт формалаштыру. Беренче көнне районыбыз мәктәпләренең 5-8 сыйныф укучылары сәхнәдә үзләренең актерлык осталыкларын күрсәттеләр. Нигезләмә буенча бәйгедә катнашу өчен мәктәпләрнең театр коллективларына авторлар тәкъдим ителә һәм үзләре сәхнәләштерү өчен әсәр сайлап алалар. Шикши һәм Олы Кибәше мәктәпләрендә эшләп килүче театр коллективлары жюри хөкеменә Хәй Вахитның беренче мәхәббәт драмасыннан үзек сәхнәләштереп тәкъдим иттеләр. Шикши төп мәктәбенең Нур театр коллективы җитәкчесе Раилә Фәваризова мәктәптә хореография дәресләре алып бара. Ул балаларны һәм сәхнәне аерым бер мәхәббәт белән ярата. Biz bu spektaкльгә беренче ел гына катнашмыйбыз. Ел сайын катнашып киләбез. Минем бу артистларым бу конкурста дип әйтгәндә 3нче ел катнашалар. Менә быел да өметләнеп торыйк инде урын алырбыз дип. 2 елында да урын алдык. Минем актерларым үземнең артымда йөриләр. Раилә Талгатына кайчан спектакльгә конкурска барабыз, кайчан катнашабыз, миңа роль бирегез әле дип торалар. Мин бер вакытта да артистлар сайлап жүргәнем юк. Алар минем арттан йөриләр, шунысы миңа рәхәт. Әмма дә ләкин күпме генә рәхәт дисәк тә, барыбер һәрбер эшнең дә үзенең рәхәт вакыты да була, авыр вакыты да була. Авыр вакыты да, кыен вакыты да була. Шуңа күрә без бу конкурска айдан артык әзерләндек. Bütün күңелебезне биреп, балалар сүзләрен ятладылар. Хәзерге балага татарча сөйләтүдә авыррак бит әле татар баласы булса да. Тел шайрату дип әйтгәндә, аның буенча да хайраңна эшләр эшләдек. Бик яратам. Сәхнәне генә түгел, балаларны да бик яратам. Менә шуларның алар репетиция саганда bir türlü эшлиләр. Сәхнәгә чыккач конкурс вакытында алар бөтенләй үзләрен икенче яктан ачалар. Менә шуңа күрә дә яратам инде аларны. Сәхнәгә чыгу батырлык, чыгыш ясый балалар истаралар, шымаралар, башкалар уенын карап, чагыштырып, нәтиҗәләр ясыйлар. Олы Кибәше урта мәктәбе укучысы Зилә Шәрәфиева кичкенәдән үк сәхнәне ярата, спектакльләрдә дә бик теләп катнаша. Безнең түгәрәге безнең җитәкчесе Шафикуа Гөлсу Рафигзяновна. Безнең беренче тапкыр гына куюбыз түгел, мондый театрларны. Мин Камилә исемле хатын-кыз ролендә уйнадым. Миңа җитәкчебез бу роль сиңа күбрәк бата диде дә инде. Әйтәм ярар. Ул Сәлим Гәрәйнең хатыны. Митәм ярар, ризалаштым инде. Булдым. Ошый ул миңа роль.
Шикши һәм Улы Кибеше урта мәктәпләре Сәйяр театр фестиваленең махсус призына лайык булдылар. Тимешек урта мәктәбе укучылары язучы Рабит Батулланың Су анасы әсәре белән чыгыш ясадылар. Әлеге мәктәп укучылары ел сайын төрле театр фестивальләрендә актив катнашалар. Елдан-ел осталыкларын арттыралар. Укытучы остазлары да бар күңелләрен биреп эшли. Сәхнә бизәлешендә бик нык уйлап эшләгәннәр иде. Быелгы фестивальдә алар 2нче урынга лайык булдылар. Районыбызның Югары Симет урта мәктәбе укучылары да театр сәнгате бәйгеләрендә ел сайын яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Быелгы Сәйяр фестивалендә алар Рабит Батулланың Кишер мине әнкәй драмасы белән чыгыш ясадылар. Һәм таләпчән жюри аларның артистлык осталыкларына бердән булып бер сулышта уйный алуларына югары бәя биреп, аларның чыгышын 1нче урынга лайык дип тапты. Алар алга таба зона турында чыгыш ясаячаклар. 1-4 сыйныфлар арасында 1нче урын Явлашта урта мәктәбенең театр коллективына бирелде. Әлеге төркемдә Гран-прига Килдебәк урта мәктәбе лайык булды. Районыбызда эшләп килүче балалар бакчалары да Сәйяр театр фестивалендә актив катнаштылар. Аларны спектакль куюга әзерләгән балалар бакчасы коллективларының тырыш хезмәте, сабырлыклары, фантазиялары фестиваль барышында бик ачык күренде. Коллективлар күбрәк татар халык әкиятләренә, күренекле балалар язучысы Абдулла Алиш һәм шагыйрь Габдулла Тукай әсәрләренә мөрәҗәгать иткәннәр иде. Рольләргә туры килгән киемнәр, җыр биюләр белән уралашып барган әкиятләрне карау балачакка алып кайтты. Олы Шыңар авылының Әллүки, Шәмәрдәннең Теремок балалар бакчалары үз төркемнәрендә 1нче урынга, Бойлар Сабасының Шатлык балалар бакчасы Гран-прига лайык булды. Мен бу әкиятне яратам. Ана безгә не Аюбовны өйрәтте. Бик ошады. Konkursda Abdullah Alish'nin Kuyan Kızı ekiyetini söylep aldık. Üzere kengəşleştik de indi şu Kuyan Kızı ekiyetine tutaldık. Kiyimlerimizin bizim bağlar bahçesinde de var. Bulmağanın bana bu tişörlerini üzeriz diktik. Üzeriz yasadık eyverlerini, maskalarını, Kuyan maskalarını üzeriz yasadık. Bittiğinde bağlar yuklanan vakitte şunlar bile şugullendik. Bağlar bir tilep, katnaşalar, varsının da kızlarının bir gerektiğinde katnaşasıları kile, bizleri kile. Süzlerini tiz yolladılar, tiz vardı bu pratiseye. Biz biten şu kuş vakitlerden akabanla birildik. Сәйяр театр фестивале катнашучылардан сабырлык, тырышлык, күмәк эшчәнлек таләп итә. Нәтиҗә ясаганда актерлык осталыгы, сәхнә бизәлеше, гомумән барысы да исәпкә алына. Театр түгәрәкләре эшли. Аларда төрле яшь категорияларында балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Безнең әле алар көз көне генә менә Шәүкәт Биктимеров исемендәге театр фестивалендә уңышлы чыгыш ясаганнар иде. Хәзер үзләренең осталыкларын менә шушы Сәйяр театр фестивалендә күрсәтәләр. Ул безнең балалар бакчалары коллективлары арасында да үтә. Безгә үзебезгә иң ошаганы да менә шушы балалар бакчалары арасындагы яшь категориясендә укучылар. Чөнки алар самими, чөнки алар риясыз, алар бөтен әйберне электрип алырга гына торалар һәм бөтен осталыкларын ничек бар, шулай безгә күрсәтәләр. Фестиваль җиңүчеләре дипломнар һәм акчалата призлар белән бүләкләнделәр. Балалар һәм яшүсмерләрнең Сәйяр театр фестивалендә катнашып, 1нче сәхнә күнекмәләре алган балалар киләчәктә дә театр сәнгатеннән аерылмаслар дип ышанасы килә. Узган атнада Саба урта мәктәбендә мәдәни мирас район бәйгесенең финалы булды. Милли мирасыбызны барлау, өйрәнү юнәлешендәге әлеге бәйгеләрдә яшьләр үз халкының гореф-гадәтләрен күреп өйрәнә, милли үзаң тәрбияләнә. Бәйге мизгелләренә күз салырга чакырабыз. Мәдәни мирас бәйгесенең финалында сайлап алу турын үткән Саба гимназиясе, Олы Шыңар, Килдебәк, Мишән, Шикши мәктәпләре катнашты. Оста балалар иҗат үзәге директоры Илшат Фәткриев бәйгене ачык дип игълан иткәч, ул башланып китте. Буннан буынга күчеп килгән мирасыбыз безнең иң зур рухи байлыгыбыз. Милли йолалар, гореф-гадәтләр, җырлы биюле уеннар һәм бәйрәмнәр гасырлар дәвамында югалмыйча яшь буынга килеп җиткән икән, ул безнең байлыгыбыз. Беренче этапта һәр мәктәп театральләштерелгән бер йоланы күрсәттеләр. Олы Шыңар урта мәктәбе кыз сорау, Саба гимназиясе язгы шешүгә төшү, Мишән мәктәбе аулагый, Килдебәк мәктәбе яшь киленгә су юлы күрсәтү, Шикши мәктәбе пишән өмәсе йоласын күрсәттеләр. Аны сәхнәдә күрсәткәнче аларга ул шырны, киемнәрне, сөйләм, җырларны, көн күрешне дә өйрәнергә туры килгән. Чыгышлар вакытында сәхнә бизәлешенең дә әһәмияте зур булды. Дөрес, бераз җитешсезлекләр дә күзәтелде. Ансын жюри нәтиҗәләр ясаганда исәпкә алды. Бу хактагы фикерләре белән Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры, жюри әгъзасы Ләйсән Билалова уртаклашты.
Менә бүген бик матур фестивальдәбез, ул мәдәни мирас дип атала. Бу бит инде безнең иң зур байлыгыбыз, гасырлар үтсә дә югалмый торган. Чөнки ул мирас, ул әманәт безгә, без аны киләчәк буынга тапшырырга тиеш. Бүгенге фестивальнең әзрәк килеп җитмәгән җирләре булса да, аның кыйммәтлелеге аны яшь буын уйнауда, аларның күңеленә кирип калуда. Алар шул кадәр җиренә җиткереп тырышып уйнадылар. Киемнәр буенча да, атрибутлар буенча да, аннары шушы чорны аңлау буенча да, алар шул кадәр зур хезмәт куйганнар җитәкчеләре белән. Менә мин һәрберсенә сокланып карап утырдым. Аннары инде иң күңелгә якыны алар безнең Саба җирлегендә булган милли гореф-гадәтләрне алганнар. Һәм шушы гореф-гадәтләрне үзебездәге нәкъ Саба районында уйнаган җырлар, уеннар белән бергә катнаштырып, шундый матур итеп бирделәр. Һәм мин сокланып утырдым. Алар хәтта милли төбәк компонентларын керттеләр, җирле сөйләмне дөрес итеп бирделәр. Сойма чишмәсен, хәтта менә пишән чабу буенча дисеңме, киленгә су юлы күрсәтү буенча дисеңме, аларның бөтенесе дә менә шушы бездәге гореф-гадәтләрне матур итеп күрсәтә алды. Әлбәттә, күпмедер әле тырышырга, өйрәнергә кирәк, ләкин нигезе бар балаларда. Менә шунысы бик куандырды мине. Алдагы турда укучылар күренекле язучыларның әсәрләре буенча пазл төзеделәр һәм килеп чыккан картинаның эчтәлеген сөйләделәр. Алга таба татар халкының җырлы биюле уеннары күрсәтелде. Кәрия Зәкәрия, Шума үрдәк Шума каз, Гөлбану һәм башка уеннарны күрергә булды. Бәйге барышында капитаннар ярышы да үткәрелде. Мәдәни мирас бәйгесе балаларның үзләренә дә бик ошады. Без бик ныклап әзерләндек. Безне Гөлсум апа бик каты итеп әзерләнде. Күлмәкләрне дә барладык. Миңа бүтән чыгышлар да ошады һәм үзебезнең чыгышыбыз да бик каты итеп ошады. Мәдәни мирас ул буыннан буынга тапшырылучы рухи байлык. Әкренләп халкыбызның элекке бәйрәм йолаларын кире кайтару юнәлешендә эш бара. Әлеге бәйрәм фестивальләрне үткәргәндә өлкән буынның да ярдәме бик кирәк ди. Шикша авылының гармунчысы Рафаил Сафин. Булар сәхнәдә генә инде хәзер элекләрне белмиләр бит инде. Без генә беләбез элекке уенлыкларны. Клубларда уенлыкларда булган телефоннан нәрсәләр генә күреп беләләр, телевизордан күрсәтәләр, өлкәннәрне күзләрдән ич булган. Мәдәни мирас бәйгесе җиңүчеләрне игълан итү һәм бүләкләү белән тәмамланды. Олы Шыңгар һәм Мишәм мәктәпләре призерлар булдылар. Бәйгенең узган елгы җиңүчесе Саба гимназиясе быел да 1нче урынга лаек булды. 28 февраль кышның соңгы көнендә райондашларыбыз бергәләп, шаулап, гөрләп кышны озаттылар. Саба район мәдәният бүлеге җирлегебездә 1нче тапкыр Шонафес креатив Шоналар фестивален үткәрде. Сабаның үзәк мәйданында үткән Шона бәйрәменең күңелле мизгелләрен карарга тәкъдим итәбез. Соңгы елларда онытыла төшсә дә, яшь буын кирәксенмәсә дә, райондашларыбыз таудан шона шоуларны бала чакның матур хатирәсе итеп искә алалар. Заманча шоналар бик матур. Дөрес, аларны да тюбинглар кысырыклый бара инде ансы. Элегрәк һәр гаиләдә берничә шона булган. Кулдан да ясаганнар. Аннары кибетләргә дә шоналар сатуга чыккан. Шона белән тауда шуганнар, мишкә, бидоннар куеп суда ташыганнар. Сугыш елларында шешүлек орлык ташырга да шоналар кирәк булган. Менә буларның барсында узган атна ахырында Сабаның үзәк мәйданында үткән Шонафест фестивалендә күрергә була иде. Иң элек заманча тарихи креатив шоналар белән бәйрәмгә катнашачак коллективлар түргә үтте. Урман иле булып исәпләнгән лесхоздан мәдәният хезмәткәрләре убырлы карчык шонасын алып килгәннәр иде. Мәдәният йорты хезмәткәрләре шушы Шонафест фестивале була дигәч, башта бик каты нәрсә инде, нәрсә эшлек икән, нәрсә ясык икән дип башлаттык та, аннары үзебезнең лесхоз яклары урман ягы булгач бит инде лесхоз ягының бренды дип әйтсәк тә була, менә шушы убырлы карчыклары әйберен идеясын алырга булдык. Бу элеккеге бу инде раритет дип әйтсәк тә була, шәвит асын Юмиядан алып мендек. Электәнок инде ул утын ташыган булгандар, менә шуны сохраниться ителгән. Аннары инде бусын инде фанердан шайтып кисеп, бу ниләрен лесхоздан алып төштек, шүпләрне шайтып кисеп, менә бүрәнәләрен шайтып. Матур гына шуна килеп чыкты, әлхәмдүлилләх. Таудан кайтып та кермәдек. Кем әйтмешли, пәлтәләр безнең бузанып кайтадыр я. Кайткач инде ул пәлтәләрне 1-2 көн әниләр киптерәләр инде. Хәзер тау шоулар бик сирәк бит инде ул. Мин менә хәзер шуны әйтәсем килә, һәрбер бала телефонда яшып ятканча рәхәтләнеп, тауда шонафшысыннар дигән теләктә калабыз. Сау сәламәт булырга язсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Шушындый бәйгеләр гел дәвам итсен.
Татарстанда кыш проекты кысаларында үтүшү күршү фестивале дәвам итә. Аның кысаларында үтүшү чаралар авылдашларны, райондашларны бик нык берләштерде. Орташ һәм Нырты авыл җирлекләренең мәдәният хезмәткәрләре шона белән таудан шууларны онытмыйбыз. Авылдашларыбызны да шона шуарга алып чыгабыз дип белдерделәр. Искә төште инде һәм біз инде быел бит инде Тукаебызның юбилей елы уйладык та менә шонабызны шушы юбилейга багышлап Безнең инде менә Шүрәле, татар кызлары. Шонафест фестивалендә шоналар парадан район финанс бюджет палатасы башлап җибәрде. Алар бер шона акча белән бәйрәмне ямләделәр. Аннары чудо карета белән районыбызның технология укытучылары үтте. Мишән һәм Симит авыл җирлекләренең азандашлар командасы дуслык, таҗи, хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарьлеге бердәмлек шоналарын тәкъдим итте. Иштуган авыл җирлегеннән хәтта 2 команда чыгыш ясады. Шоналарның, командаларның исемнәре дә бик матур, үзенчәлекле кушылган иде. Мәсәлән, Эхма, Шанфис ритм, Шыгыр, шоналар җирле үзенчәлекләрне 2026 елның республикабызда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елы, Россиядә халыклар бердәмлеге елы икәнен истә тотып ясалган иде. Анда кыш проекты шаулап гөрләп килеп кергәч, менә шу проект кысаларында безнең күрше фестивале бит инде, шушы фестиваль нигезендә үтә бу Шонафест. Безнең инде Шонафест ул соңгы 10нчы шара, менә бу кыш буе үткән шараларның әлбәттә безнең өчен яңалык. Менә районда ул безнең беренче тапкыр үтә мондай фестиваль. Әйтәләр бит әле кыймаклы да, түйерле була беренчесе дип. Без инде куркып та калган идек, оешыр микән, юк микән дип. Әмма дә ләкин менә күргәнегезчә, урам тутылып, халык килгән, шоналарын бизәп килгәннәр төрле оешмалардан һәм ял итүчеләр дә күп, ял итәргә дә килгәннәр. Бүген чын мәгънәсендә бу шона фестивале, шойна бәйрәме булды. Шонаны зурлыйлар, шонаны мактыйлар һәм инде шонаны бизәп халык ял итәргә килгән. Аларның тиккә генә түгел, ритм души исемнәре музыкальный школадан килгән менә балаларга, егетләргә, яшүсмерләргә. Шоналарның исеме клавиши ветра дип атала. Шоналар парадынан соң командалар музыкаль номерлар тәкъдим иттеләр. Тамашачылар да аларга кушылып җырладылар, бийделәр. Командалар өчен җан аттылар. Сабабызда Саба Шонафест фестивале уза. Әлбәттә инде чыннан да бу беренче тапкыр уза әле безнең районыбызда. Бүтән районнарда инде мондый Шонафест бу фестивальләр үтәдер, ләкин безнеке бүтән районнардан аерылып тора. Аларның катнашулары, аларның идеялары буенча инде бигрәк тә халыклар бердәмлеге елына багышланды инде бүгенге Шонафест. Шулай ук җиңүнең узган ел 80 еллыгын билгеләп үткән идек. Ул инде ул елны гына булмый бит инде. Без ел сайын, һәр көн сайын ул бөек җиңүне истә алабыз, батырларыбыз һәр вакыт безнең истә. Без киләчәк буыныбызны шуның белән бит инде тәрбиялибез. Менә моның тәрбияви мөһимлеге, тәрбияви ягы бигрәк тә күтәренке булды бүгенге Шонафестның дип әйтәсе килә. Балалар да, монда яшьләр дә, өлкәннәр дә катнашты бик теләп. Мәдәният хезмәткәрләре әлбәттә инде алар гел алдынгылардан, алар гел беренчеләрдән, алар инде әйдәп баручылар, алар инде алдан йөрүчеләр. Молодцы барысы да. Бүгенге Шонафестта 25тән артык команда дип әйтик инде, коллектив килгән иде шоналар белән, инде төрле идеялар белән. Һәм инде әлбәттә безнең сабабызда яшәүче, үзләре теләк белдереп килүчеләр дә булды бүген. Иң яшь катнашучылар да булды бүген Шонафест фестивалендә. Бәйрәм соңында иң яхшы коллективларны бүләкләү булды. Беренче урын иш командага бирелде. Балалар сәнгать мәктәбе, Иштуган һәм лесхоз мәдәният йортлары, Шыңар Тимершык мәдәният йортлары, район финанс бюджет палатасы, Саба үзәк китапханәсе, Нырты, Эзмә авыл җирлекләре командалары призерлар булдылар. Районыбызда беренче тапкыр гына үткәрелсә дә, Шонафест фестивале үзенчәлекле, креатив, халыкчан бәйрәмнәрнең берсе булып истә калды. Шәхси эшмәкәр Теләче районы Савыш авылы тумасы Расих Әхмәт улы Габдрахманов иганәсенә үткәрелүче традицион көрәш ярышы быел да изге Рамазан айында үткәрелде һәм Гурман кафесында бердәм зур тәрбияви әһәмияткә ия ифтар мәҗлесе белән тәмамланды.
Әлеге ярышларның максаты балалар арасында республика күләмендә районның данын яклый алучы көрәшчеләр әзерләүде. Ярышның иганәчесе Расих Габдрахманов. Үзем яшьлек көрәштем. Итләшә районы данын якладым. Хәзер инде Казанда торабыз. Казан федерациясенең көрәш федерациясенең җитәкчесе. Мен инде бу ярышны 8нче тапкыр үткәрәбез Итләшәдә. Монда 150гә якын бала катнаша ел саен. 8-10 районнар киләләр балаларыбыз. Көрәш бик көчле узамында, Аллага шөкер. Шушы ярышларда без инде bu балаларга үсеш бирә инде, көрәштә дә инде аларга үзләренең киләчәккә өмет, киләчәктә безнең Итләшә данын яклый торган көрәшчеләрне әзерләргә инде. Безнең монда саный задача көрәшчеләр әзерләргә, аңа күрә башка районнарда килгәч, көрәшнең үсеше Итләшә районында да инде, башка районнарга да инде зур үсеш бирә. Көрәш турнир бик көчле уза, бик яхшы уза. Биредә көрәшче балалар һәм аларның тренерлары, ярышны оештыручылар, Зиланд спорт клубы вәкилләре төрледән-төрле тәмле тәгамнәрдән авыз итеп кенә калмыйча, Теләче районы имам мөхтәсибе, Төньяк төбәк казые Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиевның үтемле вәгазьләрен, Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллинның һәм чарага килгән дәрәҗәле кунакларның уй-фикерләрен, киңәш тәкъдимнәрен дә тыңладылар. Татарстан Республикасы Диния нәзарәт аппараты җитәкчесе Ирек Арслановның чыгышы тәсирле, истә калырлык булды. Ярышлар Иске Җири авылы мәчете шәкерте көрәшче егет Билал Фәләхиевның моңлы азаны, Теләче районы имам мөхтәсибе, Төньяк төбәк казый Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиевның изге китабыбыз Коръән аятләре белән башланып китте. Тантанада дини мәкамнәрдән һәм эштәлекле тәсирле чыгышлардан тыш төрле бүләкләүләргә дә урын зур булды. Теләче муниципаль районы башлыгының рәхмәт хатлары, акчалата кызыксындыру премияләре, Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасының рәхмәт хаты белән Татарстан Республикасы спорт министрлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Көне буе дәвам иткән көрәш ярышы бик киеренке һәм мавыктыргыч шартларда узды. Ярышта яшь спортчыларыбыз белән бер рәттән Орча, Питрәч, Соба, Балык бистәсе, Кукмара районнарыннан, Казан шәһәренең Авия, Яңа Савин районыннан, Зиланд спорт клубыннан килгән яшь спортчылар да көч сынашты. 8 командадан 117 яшь көрәшче катнашты. Командалар беренчелегендә беренче урынны Теләче җыелма командасы яуласа, икенче һәм өченче урыннарга Орча һәм Соба районнарының яшь көрәшчеләре лаек булды. Теләче җыелма командасы шәхси эшмәкәр Илдар Фазылҗанов тарафыннан әзерләнгән символик бүләк тәкәгә ия булды. Зур хәзерлек белән һәм оешкан төстә узган ярышта шәхси беренчелектә призлы урыннарны яулаган көрәшчеләргә медальләр, мактау грамоталары һәм акчалата кызыксындыру премиялары тапшырылды. Чемпионнарга һәм алдынгы урыннарны яулаган командаларга исә буларга өстәп кубоклар да тапшырылды. Ярыш ифтар мәҗлесе белән тәмамланды. Теләче спорт мәктәбе һәм районның балаларны сәламәтләндерү һәм өстәмә белем бирү үзәге хезмәткәрләре тарафыннан 2015, 2016, 2013, 2014 һәм 2010-2012 елларда туган малайлар һәм кызлар арасында шәхси эшмәкәр Хаким Каниф улы Хадиуллин призына кул көрәше ачык Теләче муниципаль районы беренчелеге һәм чемпионаты ярышлары узды. Ярышларда районның яшь кул көрәше сталары белән бергә Орча, Кукмара, Балтач, Мөслим һәм Теләче районнарыннан Чаллы, Чистай һәм Казан шәһәреннән килгән спортчылар да көч сынашты. Ярышларны ачу тантанасында муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин катнашты һәм яшь спортчыларга үзенең изге теләкләрен җиткереп, имин бәйгеләр теләде. Хөрмәтле спортсменнар, хөрмәтле балаларыбыз, хөрмәтле безнең Хаким Хәмивич, менә бүген зур бәйрәм районыбызда инде кул көрәше, арым спорт ярышы 3 март көнне безнең үзебезнең райондашыбыз, эшмәкәребез менә Хадиуллин Хаким Хәмивичнең бүген туган көне, гомер бәйрәме. Беренче рәттә Хаким Хәмивич котлыйбыз туган көнегез белән. Сезгә саулык, сәламәтлек, гаиләгездә тигезлек, иминлек биреп, гел шушылай матур итеп эшләргә, яшәргә, эшләрегез гөрләп барсын. Һәм инде менә Хаким Хәмивичнең инде игелекле эшләре бик күп. Ел саен менә инде шушы турнирны кул көрәше ярышын бик матур итеп масштабный рәвештә үткәрелә. Bu yarışlarımızı Ayrat Kıyanov bilen 98 yıllarda başladık. Bu vakitte olan mektebinde neyden bu? Bugün o mektepler geçiyor. Ne yakıtınlar şulay kilekine bugün de bir uzun konuşlarına eriştik. Şimdi bu bugün tradisiya hakkında her yıl sayılıkları sizde var
Бәйге елдан-ел үсә, ныгый яңа бизәкләр өстәле үсеп килүче буын арасында популярлаша бара. Быел ярышларны ачу тантанасында аны район укучылар йорты каршында эшләп килүче сюрприз бию төркеме кызлары чыгышы бизәде. Көн буе дәвам иткән киеренке һәм мавыктыргыч ярышта командалар беренчелегендә беренче урынга Теләче районы җыелма командасы чыкты. Икенче һәм өченче урыннарга Чистай белән Кукмара районы җыелма командалары лаек булды. 4нче урында Балтач районы җыелма командасы. Шәхси һәм командалар беренчелегендә җиңүчеләрне һәм призлы урыннарга лаек булучыларны муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хамидуллин, ярышларның төп сәбәпчесе һәм иганәчесе Хаким Хадиуллин һәм районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Зөлфәт Ибраһимов тәбрикләде. Аларга медальләр, мактау грамоталары һәм акчалата кызыксындыру премиялары тапшырылды. Шушы көнне туган көннәрен билгеләп үтүче Мөслим районыннан килгән яшь спортчы кызлар Дина Хафизова белән Зәйнәп Миргалимова да Хаким абыйлары Хадиуллин тарафыннан әзерләнгән акчалата бүләкләргә лаек булдылар. Бүгенгә менә шулар. Бүген изге Рамазан айының 16нчы көне. Иртәгә 7 март көнне сәхәр 4 сәгать 16 минутта тамамланачак. Ифтар 17 сәгать 31 минутта. Тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын. Ә хатын-кызларыбызның барысында якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән тәбриклибез. Тормышларыгыз матур, көннәрегез куанычлы булсын. Якыннарыгызның кадерлесе булып яшәгез. Исән-сау булыгыз.